Исәнмесез балалар, бүген без сезнең белән бурыч һәм намус турында сөйләшеп китәбез. Дини кешеләр бурычны һәм вөҗдан белән бергә Аллаһы Тәгаләдән индерелгән дип саныйлар. Дини каршылыкларны җипләп, ахлакый бурычны кешегә тумыштан бирелгән канун яисә хайван инстинктларына охшаган иҗтимагый инстинкт дип раслаучы галимнәр дә бар. Дәхриләр, атеистлар андый белән бәхәскә кереп, бурыч хисенең эзлекле төстә кешелек тарихының үсешенә бәйле рәвештә барлыкка килүен исбатларга тырышалар. Бурыч нәрсә ул? Аны ничек табып була? Хәер биргеләмә бирергә ашыкмый. Бурыч кешене башка кешеләр белән җәмгыять белән бәйли дигән караш яши фәндә. Җитди сүзләр, алар нәрсәне аңлата? Беренчедән, әйләнә-тирәдәгеләр белән әбиләнешкә кергәндә, без билгеле бер объектив йөкләмәләр алабыз. Икенчедән, җилкәбезгә бу бурычларны үтәү өчен җаваплылык төшә. Мәсәлән, син укучы, синең йөкләмәләрең бармы? Әлбәттә бар. Икенче мисал, син кинога барып тамашачы булдың. Йөкләмәләрең бармы? Әлбәттә. Билет сатып алырга кино залында башка берәүнекенә түгел, үз урынына утырырга, сеанс вакытында сөйләшмәскә, башкаларга фильм карарга комачауламаска, чүпләмәскә тиешсең. Бөтен тормышыбыз башка кешеләр, җәмгыять белән мөнәсәбәтләрдән тора. Безнең әти-әниебез, гаиләбез, дусларыбыз, сыйныфташларыбыз, хезмәттәшләребез бар. Тирә-юнебездә кешеләр бар. Йортыбыз, шәһәребез, ватаныбыз бар. Безне алар белән бурыч җипләре бәйли. Димәк, әйләнә-тирәдәгеләрнең һәрберсе алдында, бөтен җәмгыять алдында безнең объектив бурычларыбыз һәм җаваплылыгыбыз бар. Объектив сүзе безнең шәхси телекләребезгә бәйсез, ягъни теләсәк, теләмәсәк тә без аларны үтәргә тиеш дигәнне аңлата. Шулай булмаса, без җәмгыятьтә яши алмаячакбыз. Әйләнә-тирәдәгеләр өчен дә, үзебез өчен даими күңелсез хәлләр чыганагына әвереләчәкбез. Иптәшеңне алдыйсың, аны кыен хәлгә куясың икән, бөтенләй дусларсыз калуың бар. Начар башкарылган эш ахыр килеп, башкаручының үзенә зыян китерә. Иҗтимагый бурыч һәм ахлакый бурыч. Фәндә иҗтимагый бурыч һәм ахлакый бурыч аерылып күрсәтелә. Иҗтимагый бурыч ул кешегә тормышта башкарырга туры килә торган барлык объектив йөкләмәләр. Кеше эшчәнлек алып бара торган барлык өлкәләрдә, эштә, юлда, укуда, иҗтимагый эшчәнлектә, өйдә, гаиләдә, җәмгыять урыннарында дусларга, әйләнә-тирәдәге кешеләргә, табигатькә, шулай ук үзенә карата мөнәсәбәтләрдә йөкләмәләр бар. Җәмгыять яши һәм үсә алсын өчен һәркем шәхси теләкләренә һәм омтылышларына карамастан үз йөкләмәләренә үтәргә тиеш. Сүз уңайыннан әйтергә кирәк. Күп кенә иҗтимагый йөкләмәләр мәҗбүри итүгә корылган хукук законы тарафыннан җайга салына. Бурычыңны намус белән үтәү җәмгыятькә дә, аерым кешеләргә дә файда китерә. Намус белән үтәлмәгән бурычларның нәтиҗәсе бик күңелсез булырга мөмкин. Ахлакый бурыч иҗтимагый бурыч белән идарә итә. Аңа юнәлеш кешегә ихтыяр көче бирә, очраклы түгел, бәлки аңлы рәвештә гамәл кылуга нигез була. Намус. Безнең фикер сөрешебездә гаять мөһим бер нәрсәнең булмавы сизгәнсездер. Муаен бурычының үтәлешенә кем күзәтчелек итүен, бәя бирүен ачыкламадык бит. Бәлки күзәтчелек, контроль бөтенләй юктыр. Бар, хәтта ике катлы әле. Тышкы җәмгыять күзәтчелеге һәм эчке кешенең үз-үзенә күзәтчелеге, ягъни аның вөҗданы. Менә шул хакта сөйләшербез. Януш Корчак мөмкинлеге булуга да карамастан нигә үзен коткарырга тырышмаган. Балаларының язмышын үзгәртергә алмаячагын ачык белсә дә, алар белән бергәләп үлемгә барган. Булар бик четерекле, шәхеснең эчке дөньясы белән бәйле сораулар. Дөресен безгә Януш Корчак үзе генә әйтеп бирер алыр иде. Без бары тик фаразлый гына алабыз. Әйдәгез фикер йөртеп карыйк әле. Януш Корчак белүегезчә ятимнәр йортының педагогы гына түгел, директоры да булган. Үзенең иҗтимагый педагогик бурычын ул намус белән үтәгән. Көннәрдән бер аның укучылары кемнәрдер өчен сөйкемсез милләт вәкилләре булып, нәфрәт корбанына әверелә. Фашистлар берәүне дә, хәтта балаларны да кызганып тормый. Мәктәп директоры ул гына түгел, намус булган һәр кеше бу очракта ничек гамәл кылыр иде. Син зулымга каршы көрәшергә тиеш диярсең. Бәхетсез, намуслы кеше төрле ысуллары бар. Корчакның партизаннарга кушылуы, фашистларга каршы подпольеда халык армиясы сафларында көрәшү коткара алмый иде. Дәвам итеп, калган балаларга булыша алыр иде. Шулай да Корчак башка юл сайлый. Ул үз-үзен корбан итә.
Ни өчен? Бәхәссез бер җавап бар. Ул балаларны ярата һәм фаҗигале вакытта аларның үзләрен генә калдыра алмый. Йөрәк кушуы буенча ул упкын алдында торган балаларның яратуын, кайгыртуын соңгы тамчысын кадәр биреп бетерә, аларның язмышын уртаклаша. Шушы урында нокта куярга да мөмкин булыр иде. Чөнки мәхәббәт барысын да аңлата. Мәхәббәт хакына кеше теләсә, нинди корбаннарга да бара. Әмма мәхәббәтне бурычтан һәм намустан аерып карау дөреслеккә туры килмәс иде. Әйдәгез, бу бәйләнешне башыннан ахырына кадәр тикшерик әле. Януш Корчакның бу гамәле аның укытучылык бурычына бәйләнгән дип карарга буламы? Шик тә юк. Корчак үзенең иҗтимагый бурычын яхшы аңлаган, әмма үз үзен корбан итүен без аның һөнәри бурычы белән бәйле алыбыз микән? Нишләп соң? Әгәр бу хәлгә ахлакый бурычны үтәү дип карасак, бу очракта бары үзенең җан авызы, эчке ахлакый күзәтчесе белән килештереп, кеше барысын да күңел өчен мөмкин булган бердән-бер юлны сайлый. Балалар белән бергә үлемгә бара. Мәхәббәт, бурыч, җаваплылык кешене гамәл кылырга этәрә. Әмма кешенең күңелендә аның һәр адымы вөҗдан тикшерүен уза. Вөҗдан үз бурычыңны һәм җаваплылыгыңны тирәнтен аңлау, кешенең эчке ахлакый контроле, үз үзенә биргән бәясе. Аның турында әле тагын күңел күзе дип әйтәләр. Бу инде метафора, образлы гыйбарә. Бурыч һәм намус темасы буенча теория өлешебез тамам. Практик өлешендә күрешербез.